Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Тарихи вакыйга Җәмик мәчетенең төп гүмбәзенә ярым ай куелды. Мәктәпләр, балалар бакчасы, юллар төзелеше һәм башкалар. Чаллыда социаль объектлар 90%-ка әзер. Гүмбәләр сезоны башланды. Ашарга ярыклыларны ничек айырырга? Җәмик мәчетенең төп гүмбәзенә ярым ай куелды. Чара тантаналы шартларда узды. Истәлекле чарага мөселман кардәшләребез, дин әһелләре, шәһәр һәм предприятие җитәкчеләре, депутатлар килде. Бүген Җәмик мәчетенең төзелеш майданында 32 еллык тарихы булган истәлекле вакыйга үзәк гүмбәзгә ярым ай куелды. Аның биеклеге 31 метр һәм диаметры 19 метр. Исегезгә төшерәбез, мәчет төзелешенә нигез ташын салу тантанасы 1992 елда куздырылган иде. Әмма төзелеш 18 елдан соң гына башлана, зур күләмле эшләргә 2017 елда гына керешәләр. Бу безнең өчен әлбәттә бик зур бәйрәм, бер җиңүебез, әлхәмдүлилләх, шушы мәчет төзелешендә. Әлхәмдүлилләх, менә 7-нче айы була, тагын 2 генә ай куясы була. Аллаһ насыйп итсә, ансы инде бераз соңрак, бәлкем киләсе елга Аллаһ насыйп итеп, шушылай иттереп инде менә бүген инде мәчет эчендә шулай инде намазны укыячак җәмәгать белән Аллаһ насыйп итсә. Бүген монда килгән бөтен кешегә бик зур рәхмәтебезне әйтмәк телим. Бөтен меценатларга, бизнесменнарга, бөтен үзенең эшен керткән кешеләргә бик зур рәхмәт. Хәзерге вакытта территорияда бинаны ак мәрмәр белән тышлау барам, тиздән витражлар монтажлана башлаячак. Проект буенча мәчет 5 каттан торачак. Ул бер үк вакытта 3200 кешене сыйдыра алачак. Шул хәтле мотор итеп килдек, шушында ашкынып, күңелләребез шушында ашкынып торды, тизрәк килеп җитәргә дип. Аллаһ Тәгалә инде барыбызга да саулык, сәламәтлек биреп, алдагы инде балкып торсын бу безнең мәңгелек Аллаһ Тәгаләнең йорты инде. Бу безнең өчен бик олы бәйрәм. Без беренче хәрефләрне Коръән китабын укырга өйрәнгәндә, беренче гарәп хәрефләрне шушы Җәмик мәчетендә өйрәндек. Күзләребездә шатлыгыбыздан яшьләр тула, йөрәгебездән шатлыктан яшьләр тула. Исегезгә төшерәбез, мәчет төзелеше битараф булмаган Чаллы халкы ярдәмендә башкарыла. Узган ел игъана суммасы 90 миллион сумны тәшкил иткән. Бу елның беренче яртысында ул 26 миллионнан артып киткән. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда социаль объектлар 90%-ка әзер. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында хәбәр иттеләр. Хәзер шәһәрдә 14 республика һәм федераль программа гамәлгә ашырыла. Алар кысаларында федераль һәм республика бюджетлары хисабына 9 миллиард 900 миллион сумлык объектлар төзелә, капиталь ремонт үткәрелә һәм төзекләндерелә. Тулырак Лилия Гатинадан. Прибрежный 34-нче микрорайонда быел 1000 ярым урынга мәктәп ачылачак. Объектта төзелеш монтаж эшләре тәмамланган инде. Мәктәпкә керү юлларын һәм җәяүлеләр тротуарларын төзекләндерү эшләре соңгы стадияда. Республиканың дәүләт төзелеш күзәтчелеге инспекциясы тарафыннан тикшерү алып барыла. Тагын бер мәктәп притяжение яңа торак комплексында совка бастырыла. Стоимость школы 2 миллиарда 551 миллион рублей. Завершаются отделочные работы, монтаж инженерных систем, благоустройство территории. Общий объем выполненных работ составляет 90%. Обе школы оснащены 2 плавательными бассейнами, актовыми залами, 2 спортивными залами, футбольными и волейбольными площадками. Шулай 69-нчы микрорайонда 340 урынга исәпләнгән балалар бакчасы төзелеше тәмамлана. Моннан тыш шәһәрнең 7 мәктәбендә капиталь ремонт үткәрелә. Не позже, чем 20 августа пищеблоки и школы должны быть готовы. Никаких форс-мажорных обстоятельств нет, чтобы там в преддверии 1 сентября проводить какие-то работы. За это время должен улетучиться запах краски. Всего то, что обычно сопровождает ремонт, это всегда бывает. Поэтому нужно сделать так, чтобы еще было время у руководителей образовательных учреждений убраться, почиститься, привести там все в порядок. Мәскәү проспектына Хади Такташ урамына кадәр дәвамы 73%-ка үтәлгән Мәләкәт елгасы аша күпер астында юл шишелеше төзелеше дә тәмамланып килә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Гүмбе сезоны ашык, шәһәрдәшләр маслята, ак гүмбә һәм боровиклар җыялар инде. Тыныч ау яратучылар әйтүенчә, яңгырлар гүмбәләргә яхшы тәэсир иткән. Шуңа күрә алар инде кәрзиннәр тутырып гүмбә җыя башлаган. Ләкин игътибарлы булырга кирәк, югыйсә гүмбә ашау хастаханә караватына китереп җиткерергә мөмкин. Теманы Азилә Шәймөхәмәтова дәвам итә. Тамара Дулина быелгы җәйдә үзенең беренче гөмбәләрен җыйган һәм аларны сатуга да куйган. Чаллылы сүзләренчә, бу сезонда уңыш ким дигәндә бер айга соңга кала. Шуңа күрә урман бүләкләренең бәяләре дә кыйммәт. Мәсәлән, 5 литрлы чиләктә маслята өчен урам базарында 600 сум сорыйлар. Ак гөмбәләр кыйммәтрәк тора, аларның бәясе 2000-гә төшә. В Красном Бору там очень много дождей прошло, и в данный момент только там находятся вот эти все грибочки. А скоро у нас появится в Боровецком будут грибы. Вот еще парочку дней, вот может быть, дождь пройдет, тепло будет, будут грибы. И говорят, сейчас в данный момент пойдут и подосиновки, и подберезовки. Яңгырдан соң гөмбәләргә үсү өчен гадәттә 2 көннән берничә атнага кадәр вакыт кирәк дип билгеләп үтә белгечләр. При засухе грибница вообще-то чувствует себя довольно угнетенной. И для того, чтобы набрать силы и вытолкнуть это тело гриба, вырастить само тело гриба, которое мы собираем, это нужно где-то 2-3 недели после того, как прошел дождь в теплую погоду. А сам гриб растет быстро. Быел гөмбә белән агылану очраклары әлегә теркәлмәгән, ләкин сак булырга кирәк. Агылану билгеләре булып, күңел булгану, кысу, эш авыртуы, температура, хәлсезлек тора. Бу очракта кичекмәстән ярдәм сорарга кирәк дип киңәш итә табиблар. Әгәр андый мөмкинлек юк икән, ашказанын юдыртырга киңәш итәләр. Ашказанын юдырту өчен күп кенә су эчәргә кирәк. Әз генә су эчеп, ясалма рәвештә үзеңне кыстыру ансы эффективный булмый инде. Шуңа күрә суны күбрәк эчеп, ашказанын чистартырга кирәк. Иң яхшысы инде ашыгыч ярдәм чакыртырга. Агулы гөмбәләр белән генә түгел, тиешсез урыннарда җыелган гөмбәләр белән дә агуланырга мөмкин ди табиблар. Гөмбәләр губка кебек авыр металл тузларын, агулы матдәләрне һәм башкаларны үзенә сеңдерә. Шуңа күрә урамда сатып алганда икеләтә сак булырга кирәк. Азилә Шәймөхәмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Эретеп ябыштыру һәм җылылык җиһазлары, шулай ук автомобиль коралларының зур сайлау мөмкинлеге, буларның барысында амали инструментта табарга мөмкин. Күптән түгел Кибет үзенең 12 еллыгын билгеләп үтте. Бу вакыйга сатып алучылар белән бергә призлар уйнату һәм төрле сыйлар белән билгеләп үтелде. Амалия инструментта җитештерү җиһазлары, автомобиль инструментларын зур сайлау мөмкинлеге бар. Компетентлы белгечләр товарны аерым яки җыелмаларда сатып алырга ярдәм итәчәк. Амалия инструмент компаниясының һәр клиентка аерым карашы бар. Главный плюс этого магазина того, что когда ты запрашиваешь что-то, то, что тебе нужно по инструменту или оборудованию, они никогда не говорят нет и всегда пытаются помочь достать все это в разумные сроки. И с надлежащим качеством. Лучших магазинов поблизости вообще нет. Тут работают профессионалы своего дела и всегда все объясняют. Постоянно приобретаем для сервиса, для автомобилей. Инструмент хороший, качественный, ассортимент большой. Все нравится. Вот сегодня приобрели шуруповерт, выиграли жилетку. В строительной сфере работаю. Уровень первый раз взял, потом циркулярку взял. Ну и дальше молотки там. Заманча шуруповертлар, перфораторлар, йорт һәм ремонт өчен кораллар җыелмалары, гараж җиһазлары. Бу һәм башка күп нәрсәләрне Амалия инструментта табарга мөмкин. Кибет үз сатып алучыларын сыйфатлы продукция белән генә түгел, ташламалар белән дә сөендерә. Үзенең 12 еллыгы уңаеннан компания яңа акция башлап җибәрде. До 22 августа будет идти акция по промокоду 22 июля. На кассе нужно это будет сообщить и в наших магазинах. Это и в том числе Альметьевск, гараж 500 в Набережных Челнах, магазин крепежа, запчастей. Можете сказать про этот промокод и вам сделать индивидуальную цену. Амалия инструмент компанияны алга таба үстерүгә Россия базарына үзебездә җитештерелгән сыйфатлы һәм чит ил товарларын алга этәрүгә омтылучы фикердәшләр командасы. Завод җитештерүчеләренең гарантияләрен үтәү. Продукцияны көн сайын иртәнге сәгать 8-дән кичке 5-ка кадәр сатып алырга мөмкин. Башка шәһәрләргә дә алып бару мөмкинлеге бар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра.
Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Капсулы для стирки Синергетик за 529 рублей. Продсклад «Победа». Пельмени классические «Отец семейства» 199,90 за килограмм. Эскимо кафе мороженое 33,90. Все нужное по низким ценам. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.